Ишекләре иске, идәне тузган, шкафларның буявы күптән купкан. Капиталь ремонт барган бакчада ата-аналар әллә ни үзгәреш таба алмый. Эш башланганчы да шундый иде диләр. Без бу ремонтны бик көткән инде. Ужасный состояниедә булган бит. Ата-аналарның өмете акланмый. Бу акчага яңа балалар бакчасы төзеп булыр иде. Иске идәннәрне дә яңартмаганнар дип бер әни интернетта яза. Язма халык арасында шау-шу кузгата. Соңрак билгеле булганча, бакчада ремонт әле тәмамланмаганда икән. Ата-аналар бик сораганга берничә төркемне генә ачканнар. Многочисленным просьбам родителей. Ата-аналар бик үтенеп сорагач, 2 төркемне алдан ачтык. Аларда эшләр инде төгәлләнеп килә иде. Ул төркемнәргә урамнан аерым ишектән кирип була. 30 ноябрьгә кадәр ремонт төгәлләнергә тиеш. Әлеге балалар бакчасы 1967 елда ук төзелә. Шуннан бирле бер тапкырда капиталь ремонт булмый. Иске электр чыбыклары, сантехника, шуңа күрә беренче чиратта аларны алмаштыралар. Хәзер чиратта ишекләр һәм идәндәге линолеумны алмаштырасы калган. Акчаның шактый өлешен вентиляция җиләтү системасын яңартуга тотканнар. 53 ел эчендә аны бер тапкырда алыштырмаган булалар. Бу бүлмәләрдә бик тынчу иде һәм балаларга йоклап китәргә авыррак иде. Чөнки кызу аннары кайсы бер җирләрдә Плесень чыга башлаган иде инде. Смету мы сами не составляем для. Смета буенча нинди эшләр башкарылачагын без хәл итмибез. Аның өчен подрядчы оешма бар. Роспотребнадзор кисәтүләрен, янгын куркынычсызлыгы таләпләрен дә исәпкә алып, кайсыларын беренче чиратта эшләргә тиешлеген хәл итәбез. Ул шартлар үтәлми торып, яңа шкафлар алып куя алмыйбыз. Яңа матур перегородкалар куйдылар, унитазлар урнаштырдылар, раковиналарыбыз ялт итеп тора, яңа душлар куйдылар, бөтен нәрсә яңа. Бу эшләр өчен республикада нибары 10 миллион сум акча бирелә. Абой һәм яулар өчен җирле мәгариф идарәсе өстәмә акча бүлеп бирә. Барлык төркемнәргә яңа җиһазлар кайтартып, ата-аналар теләгәнчә ремонт ясар өчен 3 тапкыр күбрәк сумма кирәк булыр иде. Хәзер бинаны япканнар, аны планлаштырылган эшләр төгәлләнгәч кенә ачачаклар. Әлегә сабыйлар башка бакчаларга йөриячәк. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.